Көннәр җылыткыч Әлмәт шәһәре дәвалау оешмаларына тәңге толпан утырган 700-гә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Бу узган ел күрсәткеченнән 2 тапкыр артыграк. Йогышлы бөҗәк һөҗүменнән ничек сакланырга, тәңге толпан утырган очракта нишләргә? Бу хакта киләсе язмада. Әлмәт районы толпан вирусы егышы белән авыручылар саны буенча эпидемик территория булып санала. Толпаннарны ачыклауны Роспотребнадзор белгечләре күзәтеп тора. Рост присутствующих клещей связан в основном это с погодным условием, с посещением очага. Толпаннар көннәр җылыткач активлаша. Алар бигрәк тә урманнарда, паркларда, чишмәләр территорияләре зоналарында, бакча, дача участокларында еш очрый. Шәһәрнең парк зоналарында кан суыручы бөҗәкләргә каршы санитар эшкәртү үткәрелә. С целью снижения численности клещей в этом году были проведены обработки около 40. Толпаннар санын киметү максатыннан быел 40 гектарга якын халык күпләп ял итә торган урын эшкәртелде. Буалар каскадында, Сабантуй мәйданчыгында, шәһәр паркларында, сәламәтлек һәм буалар каскады территорияләре паркында эшкәртүләр узды. Табигатькә чыккач, толпан тәңгә утырмасын өчен тәнне каплый торган эс һәм аяк киемнәрен кияргә киңәш ителә. Өйгә кайткач, тәнне тикшереп чыгарга кирәк. Толпан кадалган урын кызарып чыга, кычыттыра башлый. Толпаннар утыру өчен эпидемиологик сезон 19 апрельдән башланды. Шәһәрнең дәвалау оешмаларына 700-гә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Бу узган елгы күрсәткечтән 2 тапкыр артыграк. Шулай да соңгы 10 елгы күрсәткечтән кимрәк. Фарис Мөхәммәтов, Катерина Машинцева, Антон Николаев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.